الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahiret Seferi isimli dersimizni davam etamiz. Hem сөйләшә башлаган идек үткән дәрестә ахыр заман галәмәтләрен, ахыр заман алдыннан була торган билгеләрне һәм аларның кайберләре хакында әйтеп киттек. Зур билгеләр, Дәҗҗалның чыгуы һәм ул бик зур фитнә булачак. Һәрбер пәйгамбәр үзенең халкын шушы фитнәдән кисәтеп килде дидек. Һәм шуннан соң Айса алейхиссалам иңәшәк һәм дә аны үтерәчәк дидек. Шуннан соң сөйләштек Яъҗуҗ, Маъҗуҗ халкы хакында. Һәм иншаллаһ бүген сөйләшербез шушы галәмәтләрнең зурлары хакында һәм иншаллаһ алар хакында сөйләшеп бетерербез. Шираттагы иң зур галәмәт булып тора кыямәт көне алдыннан булачак. Ул да булса җирдән дәббәнең чыгуы. Дәббә ул хайван, нинди кыяфәттә икәнлеге анысы әлбәттә билгеле түгел, ләкин кыямәт алдыннан шушындый хайван чыгачак һәм ул кешеләр белән бергә сөйләшәчәк. Аның хакында Аллаһы Таала Коръән Кәримдә әйтте: "Ва иза вақагал каулу алейхим", әгәр дәген безнең сүзебез аларга тиешле булса, әгәр дә безнең сүзебезнең үтәлү вакыты килеп җитсә, ягъни кыямәт алды вакыты килеп җитсә, билгеләнгән вакыт килеп җитсә диде, ахраҗна лахум даббатан минал арди тукаллимухум. Без аларга җирдән бер хайванны чыгарырбыз. Алар өчен җирдән бер хайванны чыгарырбыз. Тукаллимухум, һәм ул алар белән сөйләшер. Һәм ул хайван кешеләр белән бергә сөйләшер. Аннан-наса кану би аятина ла юқинун. Дөреслектә кешеләр Аллаһның аятларына ышанмадылар. Дөреслектә Адәм балалары безнең аятларыбызга инанмадылар дип ул әйтәчәк. Ягъни чыгачак хайван һәм ул кешеләр белән сөйләшәчәк һәм әйтәчәк: "Сез Аллаһның аятларына иман китермәдегез, ышанмадыгыз, инанмадыгыз" дип ул әйтәчәк. Ва хия даббатун таъқилу ва тантиқ. Һәм ул хайван әлбәттә акыл иясе булачак. Хайваннар алар гадәттә әлбәттә акыл ияләре түгел. Без Адәм балалары хайваннардан шушы акыл сәләте белән аерылып торабыз. Адәм баласы уйлый, фикерли ала, акны, караны, уңны, сулны, хәерлене, хәерсездән аера ала. Ләкин хайваннарда акыл дигән нәрсә юк. Ләкин менә шушы чыккан хайван ул акыллы булачак. Кешеләр шикелле фикер йөртә алачак һәм дәген аның үз фикере булачак. Ва тантиқ, һәм ул әлбәттә сөйләшә алачак. Хайваннар әлбәттә кычкыралар, ниндидер тавышлар чыгаралар, һәрбер хайванның үзенең тавышы. Ләкин Адәм телендә, татар теле булсын, урыс теле булсын яки башка бер нинди телдә сөйләшә ала торган хайваннар юк. Ләкин менә шушы хайван ул кешеләр сөйләшә торган телдә сөйләшәчәк. Ягъни Аллаһның мөгъҗизасы сәбәпле ул нәкъ кешеләр шикелле сөйләшәчәк. Лия'ламу аннаха аятун мин кибалиллаһ. Бу Аллаһ тарафыннан җибәрелгән бер мөгъҗиза икәнлеген белсеннәр өчен. Чөнки хайваннар гадәттә сөйләшмиләр һәм алар гадәттә акыл йөртмиләр, фикер йөртмиләр. لأن الدابة في العادة لا تتكلم ولا تعقل.
قال ابن عمر وابن عمر هم ابن عمر әйтте, шулай ук ибн Амр да әйттеләр: تخرج الدابة من جبل الصفا بمكة. Бу хайван Мәккәдәге Сафа тауыннан чыгар. Янсади'а фатахруджу минх. Ул тау ярылыр һәм аннан ул килеп чыгар диделәр. Беләбез, кем хаҗга барганы бар, анда Сафа һәм Марва исемле таулар. Алар хәзерге вакытта әлбәттә бик тауык шикелле түгел. Аларны инде күп кенә тигезләделәр, матурайттылар. Ләкин шушындый таулар бар, Сафа һәм Марва таулары. Һәм хаҗ кылучы кеше анда алар арасында йөрергә тиеш. Һәм менә шушындый Сафа тауыннан, Мәккәдәге Сафа тауыннан ул хайван чыгар дип Ибн Умар һәм Ибн Амр әйттеләр. Ул тау ярылыр һәм аның эченнән шушы хайван чыгар диделәр. وهذه الدابة تكلم الناس وتقول من جملة كلامها. Хамыл хайван сөйләрди кешеләр белән һәм дәгән ул шундый сүзләрне әйтер: Аля ла'натуллаһи аля залимин. Зулым кылучыларга, залимнәргә Аллаһның ләгънәте булсын. Ва хуруджуха хина янқатигул хайр. Ягъни ул кешеләрне ләгънәт кылыр. Сез Аллаһ диненнән ерак булдыгыз, сез зулымлык кылдыгыз, сезгә Аллаһның ләгънәте булсын дип, ул әлбәттә шушындый сүзләрне әйтәчәк. Һәм ул шундый вакытта чыгачак, кайчан хәерлелек беткән булыр. Кайчан хәерлелек беткән булыр, менә шул вакытта ул чыгар. Вала ю'мар би ма'руф вала янха анил мункар. Вала ябqa munibun вала таиб. Ул вакытта беркем дә хәерле эшне эшләргә әмер итмәс, хәерсез эштән беркем дә ул вакытта тыймас, һәм ул вакытта беркем дә тәүбә кылмас, беркем дә Аллаһка кайтмас. Менә шушындый хәерле эшләр биткән вакытта менә шушы дәббә чыгачак, хайван чыгачак һәм дә ул кешеләр белән сөйләячәк һәм сөйләшәчәк һәм әйтәчәк: сез Аллаһның диненнән ерак булдыгыз диячәк. Менә бу кыямәт көненең бер билгесе, ул да булса шушындый хайваннан чыгуы. Һәм шулай ук бик зур билге булып тора чираттагысы, ул кояшның мәгъриптән чыгуы. Кояшның баткан ягыннан кире чыгуы. ثلاث إذا خرجنا لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Абу Хурайрадан китерелә, Аллаһның илчесе әйтте: Өч әйбер чыкса, ул вакытта кешегә иман китерүе файда бирмәс. Әгәр дәгән ул элек иманга килмәгән булса һәм иманга китереп, иманга килгәннән соң изге гамәл кылмаган булса. Ягъни өч әйбер чыкканнан соң кеше иман китереп, изге гамәл кылырга керешсә дәгән, ул кабул ителмәячәк. Чөнки вакыт үткән булачак. Һәм аның хакында әйтеп киттеләр: Тулугуш шамси мин магрибиха, кояшның магриптән чыгуы. Әгәр дә кояш магриптән баткан яктан чыкты икән, ул вакытта кешеләр иман китерерләр, ләкин аларның иманнары кабул ителмәс. Алар элек нинди халәттә иде, шушы халәттә Аллаһ каршында саналырлар. Һәм шулай ук Дәҗҗал чыккач, кеше иман китерсә, ул аның әлбәттә кабул ителми. Һәм шулай ук әйттеләр: Даббатул ард, җирдән чыккан хайван. Кояш чыкса яки Дәҗҗал яки җирдән чыккан хайванны күргәннән соң, зур аятлар, зур билгеләр, кеше иман китерер, ләкин ул иман әлбәттә кабул ителмәс. Һәм аның хакында Аллаһ та әйткән иде: Яума яти баъду аяти раббика ла янфау нафсан имануха. Ул көнне Раббыңның кайбер билгеләре килер, ләкин ул кешеләргә файда китермәс. Шушы көнне кешеләрнең иманнары кабул кылынмас. Аларның иман китерүләре кабул кылынмас. Лам такун аманат мин каблу ау касабат фи иманиха хайра. Әгәр дә алар элек шушы галәмәтләрне күргәнче иман китермәгән булсалар һәм изге гамәл кылмаган булсалар, шушы гамәлләрне күрү
сәбәпле иман китерү ул алардан кабул кылынмас. Кул интазиру инна мунтазирун. Көтеп торыгыз, без дә көтеп торабыз. Көтеп торыгыз, без дә көтеп торабыз диде Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы кояшның мәгърибтән чыгуы буенча әйттеләр: ла тaqуму саа хатта татлуга аш-шамсу мин мәгърибиха. Шул вакытка хәтлек сәгать килмәс, кыямәт көне шул вакытка хәтлек килмәс, хәтта кояш мәгърибтән чыкканчага хәтлек. Фә-иза талагат варааха ан-нас аману аҗмаун. Һәм шуннан соң кояш баткан ягыннан чыкса, аны күргән бөтен кеше дә иман китерер. Күргән бөтен кеше иман китерер. Ва залика хина ла янфау нафсан имануха. Ләкин бу көнне иман китерү ул бер кешегә дә файда китермәс. Һәм аятлар бик күп, аның галәмәтләре бик күп, кыямәт көне алдыннан була торган, һәм алимнәр аларны билгеле бер тәртипкә салдылар һәм дә әйттеләр нинди тәртип буенча бу галәмәтләр киләчәк. Һәм әйттеләр иң беренче галәмәте ул да булса аль-хусуфат. Ул да булса айның тотылуы. Шуннан соң Даджҗал, шуннан соң Иса алейхиссаламның иңүе, Яъҗуҗ Маъҗуҗ халкының чыгуы, һәм дә хайванның чыгуы, һәм кояшның баткан мәгърибтән чыгуы диделәр. Ягъни шушы рәвештә ул булыр диделәр. عن حذيفة بن اليمان قال كنا جلوسا في المدينة في ظل حائط. حذيفة ابن اليمان сөйли: Biz Мәдинәдә бер стенаның күләгәсе астында утырып тора идек. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في غرفة. Һәм Аллаһның илчесе үзенең бүлмәсендә иде. فأشرف علينا. Һәм ул безнең яңа чыкты. وقال ما يجلسكم. Һәм әйтте: Нишләп утырып торасыз? Аллаһның илчесе чыкты һәм әйтте: Сез нишләп утырып торасыз дип сорады. فقلنا نتحدث. Без әйттек, сөйләшә идек дидек. فقال في ماذا. Һәм ул сорады: Нәрсә турында сөйләшә идегез? فقلنا عن الساعة. Һәм без әйттек, сәгать хакында, ягъни кыямәт хакында сөйләшә идек. Бу хадисның әлбәттә башы, ягъни шушында үзеңә тукталып китәргә кирәк. Әгәр дә сахабалар бер-берсе белән җыелышсалар, очрашсалар, утырып нәрсәдә булса сөйләшсәләр, алар сөйләшәләр иде кыямәт көне хакында. Кыямәт көне хакында, анда булачак вакыйгалар хакында, аңа әзерлекләр буенча сөйләшәләр иде. Әгәр дә хәзерге вакытта ике мөселман яки берничә мөселман җыелышса, алар кызганычка каршы кыямәт көне хакында түгел, сөйләшәбез кызганычка каршы дөнья хакында. Сахабалар сөйләшәләр иде җыелган вакытта кыямәт көне хакында, без җыелган саен һәр вакыт диярлек сөйләшәбез бары тик дөнья хакында. Менә бу безнең сахабалардан булган аермабыз. فقال إنكم لا ترون الساعة حتى تروا قبلها 10 آيات. Шуннан соң Аллаһның илчесе әйтте: Дөрестлектә кыямәт көне килмәс, хәтта аңарчы 10 әйберне күргәнчегә хәтлек. 10 әйберне күргәнче кыямәт көне килмәс. Әүвәлүһә тулугу аш-шамси мин мәгърибиһа. Кояшның мәгърибтән чыгуы, духан, төтен чыгуы. Шулай ук Даджҗал һәм дә хайванның чыгуы һәм 3 җирдә айның тотылуы. Хасафун бил мәшриq. Мәшриqта айның тотылуы һәм дә мәгърибтә айның тотылуы һәм дә гарәп ярым утравында айның тотылуы. Һәм дә Иса алейхиссаламның чыгуы, Яъҗуҗ Маъҗуҗ халкының чыгуы. Ва якуну ахиру залика наран. Һәм иң соңгысы ут булыр, тахруҗу минал Яман. Һәм ул ут Яман җирлегеннән чыгар. Хуфрату Адн. Ягъни Адн исемле бер чокырдан, Яман җирлегендәге бер чокырдан, Адн исемле чокырдан ул ут чыгачак.
لا تدع أحدا خلفها إلا تسوقه إلى المحشر. Үз артынан бер кемне дә калдырмас, бөтен кешене мәхшәр мәйданына җыяр, диде. Һәм бу сахих хадис Муслим һәм Бухари риваятләрендә килә. Әлбәттә, монда алар тәртип буенча түгел, Пәйгамбәрбез санап китте. Кояшның чыгуы диде, баткан ягыннан төтен чыгуы, Даҗҗал һәм дә хайванның чыгуы, айның өч җирдә тотылуы, Мәшрикътә, Мәгърибтә һәм дәген Гарәп утравында, Айса алейһиссаламның чыгуы, Яъҗуж, Мәъҗуж халкының чыгуы һәм дә иң соңгысы диде ул ут. Ут чыгачак һәм ул ут кешеләрне мәхшәр мәйданына җыячак. Ул утның артында бер кем дә калмас, барчасы да шунда җыелыр, диде. Һәм тагын бер галәмәтеннән китерәләр. Анас бин Маликтән китерелә, Аллаһның илчесе әйтте ди: "Ла тaqуму ас-са'a хатта ла юqalu фил арди Аллаһу Аллаһ." Шул вакытка хәтле кыямәт көне килмәс, хәтта җир йөзендә Аллаһ, Аллаһ дип әйтүче кеше калганчыга хәтлек. Ягъни җир йөзендә Аллаһ, Аллаһ дип әйткән кеше калмас, шул вакытта гына кыямәт көне җитәр. Ла тaqуму ас-са'a ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Һәм башка риваятта китерелә, кыямәт көне шул вакытка хәтлек җитмәс, әгәр дә җир йөзендә ла илаха иллаллаһ дип әйтүче кеше калмаса. Ла илаха иллаллаһ дип әйтүче кеше калмагач кына кыямәт көне җитәчәк, диделәр. Һәм кемнәр өчен кыямәт көне киләчәк дигән вакытта Пәйгамбәрбезнең башка хадисе китерелә. Уқба ибн Амирдан китерелә, ул Аллаһның илчесе әйткәнне ишеттем ди: "Ла тазалу асабатун мин уммати юqatiluna ala amrillahi qahirina li'aduwihim." Минем өммәтемнең повязкасы, урысча әйтсәк, татарча әйтсәк, бәйләвеше төшмәс. Алар үзләренең дошманнарына сугышырлар. Ла ядурруһум ман халафахум. Һәм аларга каршы булучылар мөселманнарга зыян китерә алмаслар. Хәтта тәътияһумус са'a. Һәм бу кыямәт көненә хәтле дәвам итәр. Ягъни мөселманнар белән мөселман булмаганнар арасында һәр вакытта да, диде Пәйгамбәрбез, шушындый сугышулар булып торачак, һәм ул кыямәт көне хәтлек булачак, диде. Ва хум аля залик thumma yab'athullahu rihan karihil misk. Шуннан соң кыямәт алдыннан Аллаһы Тәгалә бер җилне җибәрәчәк. Карихил миск, ул җил миск шикелле булыр. Миск шикелле тәмле исле җил булыр. Массуха камассил харир. Һәм ул җилнең кагылуы ифак кагылуы шикелле йомшак булыр. Ягъни исе ул җилнең исе яхшы тәмле истә булачак, һәм ул бик йомшак кына кешегә кагылачак, ифак кагылган шикелле. Беләбез, ифак ул иң йомшак материал. لا تترك نفسا في قلبها مثقال حبة من إيمان إلا قبضتها. Һәм ул җил бер кемне дә калдырмас, кемнең калбендә горчица орлыгы хәтлек кенә булса да иман булса. Кемнең калбендә әз генә булса да иманы бар, Аллаһка ышануы, инануы бар, менә ул җил шушындый мөмин мөселманның берсен дә калдырмас, һәрберсенең дә җанын алыр. Thumma yabqa shararun nas. Һәм мөселманнар барчасы да иман әһелләре үлеп беткәннән соң җир йөзендә калыр иң хәерсез адәмнәр, иң хәерсез кешеләр. Алейһим тaqумус са'a. Менә шуларга инде кыямәт көне килер. Менә шуларга инде кыямәт көне килер, диде. Ягъни кыямәт көне ул бары тик хәерсез кешеләргә генә киләчәк, ә мөминнәр аңарчы кыямәт көне хәтлек вафат булачаклар. Һәм Ибн Мас'удтан китерелә, шулай ук ла тaqумус са'a ala ширарин нас ман ла я'рифу ма'руфан ва ла юнкиру мункаран. Шул вакытка хәтлек сәгать җитмәс, кыямәт көне җитмәс. Иллә дә мәгәр шушындый кешеләр калсалар гына, бузык кешеләр калса гына, иман әһелләре булмаса, һәм тиешле эшне бер кеше дә өндәмәсә, бер кемдәген
тиешле эшне эшләргә буйырмаса һәм тиешсез начар эштән беркем дә тыймаса, ятаһараҗуна кама татаһараҗул хумур. Һәм ишәкләр шикелле кеше алдында шәһвәтләренә бирелсәләр диде. Ишәкләр шикелле кешеләр алдында шәһвәтләренә бирелсәләр. Ягъни зина таралса һәм ул зинадан хәтта яшеренмәсәләр дә. Зина таралачак һәм ул зинаны ап-ачык кешеләр алдында кылганчыга хәтлек диде. Һәм бу сахих хадис, дөрес хадисләрдән Ибн Мас'удтан китерелде. Шушындый вакытлар җиткәнче кыямәт көне җитмәс диде. Һәм дә Даҗҗал хакында әйттеләр. Даҗҗал ул чыгачак һәм ул 40 көн яшәячәк. Аның бер көне 1 ел шикелле, икенче көне 1 ай шикелле, өченче көне 1 атна шикелле, һәм калган көннәре сезнең көннәрегез шикелле булачак диделәр. Һәм шуннан соң Иса алейхиссалам төшәчәк һәм ул аны үтергәннән соң җир йөзендә 7 ел яшәячәк дип галимнәр әйттеләр. عن معاوية قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Muaviyaдан китерелә, Аллаһның илчесе әйткәннәрне ишеттем. Инна мин ашратис саа ан яқиллал илм. Кыямат көненең билгеләре булып тора гыйлемнең азаюы, гыйлемнең кимүе. Ва юзһарул җаһл. Һәм наданлыкның артуы, наданлыкның үстенлек алуы. Ва юзһаруз зина. Һәм зина кылуның таралуы. وتكثر النساء ويقل الرجال. Һәм хатын кызларның күбәюе, иратларның кимүе. Хәтта якуна ли 50 имра'a al-qayyim al-wahid. Хәтта шундый чиккә җителер 50 хатын кызны бер ират алмаштырыр. 50 хатын кыз аның янында булыр бары тик бер генә ират. Кемнәр аларның хакларын үтиләр. Ахраҗаху al-Bukhari ва Муслим. Бу Бухари һәм Муслим җинтыкларында килде. Ягъни гомумән әйткәндә, Муавиядан килгән хадистә гомуми әйберләр, гомуми билгеләр әйтелде. Ул да булса кыямат көненең билгеләре гыйлемнең азаюы. Һәм аны әлбәттә күрәбез хәзерге вакытта да гыйлем әһелләре алар һәр вакытта да әз булдылар. Һәр вакытта да алар җитмәделәр, галимнәр һәр вакыт әз булды, һәм хәзерге көндә әлбәттә әйтеп тә торасы юк, галимнәр әзәйгәннән әзәяләр, һәм бүгенге көндә алар бик сирәк. Һәм шулай ук наданлыкның өстенлек алуы. Наданлык өстенлек алачак, наданлык күбәячәк, халыклар өйрәнергә теләмиләр. Әлбәттә монда керергә мөмкин. Кеше әйтергә мөмкин дөнья гыйлемнәрен алам дип, дөнья гыйлемнәрен ул белергә мөмкин, ләкин ахират хакында күп кешеләр бер нәрсә дә белмиләр. Хәтта үзләре мөселманга санап йөрүчеләр дә ахират хакында, дин хакында, ислам дине хакында алар күп мәгълүматларны белмиләр. Һәм шулай ук зинаның таралуы, бу да инде булды. Зина хәзерге көндә дә ул әлбәттә киң таралган. Һәм хатын кызларның артуы һәм иратларның кимүе. Бүгенге көндә мондый статистика бар, хатын кызлар күбрәк, ирләр әзрәк, ләкин кыямат көненең алдыннан аларның арасы бик күп булыр, бер иратка 50 хатын кыз туры киләчәк, ягъни шушындый дәрәҗәгә хәтлек җитәчәк. Ан Аби Муса al-Аш'ари, ан Наби саллаллаһу алейхи ва саллям قال, Абу Муса al-Аш'аридан китерелә, Аллаһның илчесе әйтте: لا يأتين على الناس زمان يطوف الرجل بصدقة من الذهب. Кешеләргә шундый вакыт киләчәк, кеше алтыннан булган байлыгын күтәреп кешеләр арасында йөрүячәк. لا يجد أحدا يأخذها منه. Һәм ул кешеләр арасында йөрүячәк, ул аның садакасын, алтыннан булган байлыгын берсе дә алырга теләмәс. قال ويرى وترى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة. Һәм бер кешене күрерсең ди, бер иратны күрерсең, һәм аның артыннан 40 хатын кыз иярер. يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء.
Алар шушы ират артыннан иярерләр ни сәбәптән? Ярдәм сорап, ягъни сыгыну урынын эзләү сәбәпле аның артыннан иярерләр, аңа таба юнәлерләр. لأن الرجال يقتلون في الحروب وتبقى نساؤهم أرامل. Чөнки иратлар кыямәт көне алдыннан бик әзәерләр сугышлар сәбәпле. Сугышлар бик күп булыр, шул сәбәптән иратлар бик каты кимерләр һәм аларның хатыннары тол булып калыр. فيقبلن على الرجل الواحد في قضاء حوائجهن ومصالح أمورهن. Һәм алар үзләре күргән бер иратка юнәлерләр, үзләренең хаҗәтләрен башкару өчен һәм дәген тормышларын яхшырту максатыннан. Ягъни иратлар бик әз булачаклар, хатыннар күп булачаклар һәм дә хатыннар әлбәттә сыгыну урынын эзләү өчен алар әлбәттә ирләр эзләрләр, ләкин алар бик әз булачак. Һәм Пәйгамбәребезнең башка хадисе белән битерик. Ул да булса әйтте, кыямәт көнен булачак билгеләре: لا تتبعون سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع. Сез һичшиксез үзегезгә хәтлек яшәүчеләрнең артыннан иярерсез. Аларның тормышлары шикелле үзләрегезнең тормышларыгызны алып барырсыз. Карышка карыш, терсәккә терсәк. Хәтта лау дахалу джухра дуббин ладахалтумух. Хәтта алар йылан уясына, йылан тишегенә кереп китсәләр, сез дә аның артыннан кереп китәр идегез. Әгәр дә алар йылан тишегенә кереп китсәләр, алар артыннан сез дә иярер идегез. Шушы йылан тишегенә керергә, йылан уясына керергә. Калу я Расулаллах, аль-яһуду ван-насара. Шуннан соң сорадылар: "Эй Аллаһның илчесе, яһудлар һәм насараларга иярербезме?" Кала фаман. Шуннан соң ул әйтте: "Кемнәр инде булсын? Кемнәр инде башка булсын?" Ягъни һичшиксез иярәчәксез диде яһудларның һәм дәген христианнарның диннәренә. Ягъни алар нинди гамәлләр кылалар, сез дә шул гамәлләрне эшли башларсыз. Хәтта алар йылан уясына кереп китсәләр, сез дә алар артыннан керер идегез ди. Бу Бухари җыентыгында килгән сахих хадисләрдән. Әй мин ал-ашрати зухур al-фасади бәйн al-муслимин. Ягъни галимнәр шушы хадисне алганнан соң әйттеләр: кыямәт көненең билгеләре булып тора, ул да булса мөселманнар арасында бозыклыкның таралуы, мөселманнар арасында бозыклыкның күбәюе һәм дә аның өскә чыгуы диделәр. Һәм әлбәттә бу безгә ят нәрсә түгел. Күбебез алар артыннан иярдек, кызганычка каршы. Алар нинди бәйрәмнәрне бәйрәм итәләр, яңа еллар булсын, башка булсын, мөселманнар да иярделәр. Мөселманнар да иярделәр, алар артыннан аның бит бер нәрсәсе дә юк дип, үзебезчә нинди дә булса аклану табабыз. Алар ничек яшиләр, шулай яшәргә тырышабыз, кызганычка каршы. Аларны ничектер үзебезгә үрнәк итеп ала башладык. Әлбәттә, менә бу кыямәт көненең бер билгеләре. Һәм Пәйгамбәребез кисәтте: "Һичшиксез сез иярәчәксез" диде. Шуңа күрә без әлбәттә мөселманнар аерылырга тиешбез. Һәр вакытта да Аллаһның кушканы һәм дә Аллаһның тыйганы Пәйгамбәребезнең тормышы буенча яшәргә тиешбез. Аны үзебезгә үрнәк итеп алсак, ул безгә җитәчәк. Һәм шушында сөйләгәннәр буенча уйланырга, фикерләнергә Аллаһ Таала һәрберебезгә насыйп әйләсен. Һәм дә аның белән очрашканда иманлы халәттә бу дөньядан китеп, Аллаһ белән очрашып, ике дөньяның да бәхет сәгадәтләренә ирешергә Аллаһ Таала насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик. Аллаһу акбар, Аллаһ